Алдагы котлау сәламебез Иске Кулатка районы Кирюшкино авылына юллыйбыз. Бүген үзләренең алтын туйларын Амировлар гаиләсе Равил Мунирович һәм Амина Валиевна каршылыйлар. Гүзәл туй көннәре белән чын күңелдән аларны изге теләкләр белән кызларыгыз, онык-оныкчаларыгыз һәм барча туганнарыгыз Янгунаевлар, Тимирбулатовлар, Файзуллиннар, Амировлар, Азизовлар, Ягудиннар, Аксеновлар һәм Сайфетдиновлар, Гилазиевлар котлыйлар. Сызрань, Самара, Ульяновск, Мәскәү, Димитровград, Красносельск, Урта-Терешка, Кирюшкинодан килгән бар теләкләрне дә шәшми-түкми җиткерергә тырышырмын. Кадерле әнкәй һәм әткәй, еллар узган саен әти-әни кадере тагын да кишәя. Йөрәкнең иң түрендә урын ала икән. Бүген сезнең парлы тормышыгызның алтын туе. Йыллар сынавына бирешмәгән, олы мәхәббәтнең, хөрмәт, ышанычның чагылышы булган матур көне. Әтиебез тумышы белән Кирюшкино авылыннан. Бөек Ватан сугышы ветераны гаиләсендә үсеп, бар гомерен туган авылы колхозына багышлап, терлекчелек тармагының атаклы эшчесе исемен йөртә. Газиз әниебез исә тумышы белән Урта-Терешка авылыннан. 50 ел элек бер-берсен табып, алар гомерлеккә бергә булырга вәгъдәләр биргәннәр. Әнкәй дә, әткәй сыман ук үз гомерен колхозда сарыкчылык тармагына багышлап хезмәт иткән. Шундый авыр эштә булсалар да, алар тормышны матур алып барырга, яшәү ямен табып яшәргә өйрәнгәннәр. Татулыкта һәм олы мәхәббәттә 1976 елның 6 июнендә беренче кызлары Рәхилә туа. Бүгенге көндә инде ул тормыш иптәше Мехман белән Сызрань шәһәрендә яшиләр. Кызлары Наилә, кияүләре Радик, оныклары Аделина һәм Рамис Мәскәүдә торалар. 2 елдан соң 14 июньдә гаиләне икеләтә бәхетле итеп, кызлары Раилә дә туа. Ул да әйтергә кирәк, бүгенге көндә тормыш иптәше Равил, кызлары Рита һәм Расита, кияүләре Раил, оныклары Рамина белән Сызрань шәһәрендә яшәп киләләр. Тагын 2 елдан соң 12 июльдә исә 3нче җәй бүләге булып, кызлары Равилә дә якты дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә алар тормыш иптәше Равил белән Красносельск авылында яшәп, кызлары Ренатаны үстерәләр. Кадерлеләребез, күпме юллар үттегез дә, күпме сулар кичтегез. Тормышны да бер мактадыгыз, бер сүктегез. Авыр мизгелләрдә дә бер-берегезгә терәк, бер-берегезгә кирәк булып, ярты гасыр яшисез. Сез олы җанлы, киң күңелле кешеләр булып, безгә һәр вакыт ярдәм кулыгызны сузасыз. Авырлыкларда да, шатлыкларда да безнең белән. Шуңадыр без әткәй-әнкәй булган пар канатны һәр вакыт тоеп сиземләп яшибез. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашыйк булып, шатланып гомер итә беләсез. Үрнәк булырдай балалар тәрбияләдегез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын бирешмәдегез, сынмадыгыз, сыгылмадыгыз. Намыслы хезмәт юлы үттегез. Алдагысы да шатлыклардан, якты аяз көннәрдән генә торсын. Исәнлек һәм күңел тынычлыгы телибез сезгә, әти-әни. Сезгә булган рәхмәтләребезне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Безнең өчен һәр чак үрнәксез, кешеләргә ихтирамлы булдыгыз. Сезгә сәламәтлек, озын гомер, шатлык, куанычлар, гаилә бәхете телибез. Бер-берегезгә булган җылы хисләрегез олыгайган көннәрегездә дә югалмасын. Иңне иңгә куеп, ярты гасыр тату гомер кичергән кебек, алга таба да пар канатларыгыз кайрылмыйча, балалар игелеген күреп, озак еллар гомер кичерсәгез иде. Без сезне бик яратабыз һәм Аллаһ Тәгаләдән берне генә сорыйбыз. Әле озак еллар туган йортыбызга без барыбыз да бергәләп җыелышып, шатланып кайтыйк. Анда безне сез, яраткан әтиебез һәм сөекле әниебез каршылагыз. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, алтын туегызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән, һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген. Субханаллах, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек, ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насып булсын бала оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язса иде, бриллиант туегызга килергә. Хөрмәтле Амировлар гаиләсе, бала оныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Бәхте була һәр кешедә, әти-әни исән чагында. Балам диюләре җанга дава, рәхмәт әти-әни барысына. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, йыламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, йыламсырап затып калалар. Шундый көннәр безгә насыйп булсын, әти-әни озак яшәсен. Без аларның бүген кадерен белик, озын матур гомерләр телик. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, йыламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти-әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, йыламсырап затып калалар. Тагын гөрли әти-әни булса, туганнар да бергә җыела. Өйнең ишекләре һәр чак ачык, гаилә бәхетләре тоела.